Исәнмесез, қадірлі тамашашылар, біздің топшыруға да міне вақыт келіп жетті. Демек, бүгінгі шығарылышымызды башлайбыз. 27 март бүтін дүния театр күнінде Қазанда Тантана премиясын тапшырдылар. 11 номинацияда жеңушілеріне құттыладылар, һәр бірсіне 50 мың сум көлемінде премия бірділер. Элеккерәк йылларда Тантана Камал театры премиясы булса, 2011 йылдан ул дәүләт премиясы дәрәҗәсенә күтәрелде. Быйыл да біздің артистлар әлігі дәрежелі бүлекке лайық болды. Икінші пландағы иң яхшы хатын қыз номинациясында Мәдине Гайнулина жиңу яуласа, Татарстанның халық артистлары Камил Вәлиев һәм Луиза Султанова намыс һәм дәреже премиясына лайық болдылар. Әлмәт драма театры артистлары Қазаннан күтәренке кәйіп һәм зур сұқлану белән қайтты. Олар белән әлігі жиңудан соң біз дә ұшырашып қайттық. Тантана премиясы 2011 йылда Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы тарафыннан республикада театр сәнгате өлкәсендә актерларның иҗат уңышларын һәм җәмәгатьчелек казанышларын бәяләү өчен гамәлгә куелган зур проект ул. Аның максаты да әһәмиятле: актер һөнәре абруен күтәрү, республикада бердәм театр киңлеген булдыру һәм актерларның профессиональ эшчәнлеген камилләштерү. Быйыл премияға 11 номинацияда барлығы 128 ғариза кірген. Олар орасынан әлмәрт артистларының ұсталықларын бәйелулері бүтін түбәк үшін зұр ғұрырлық болды. Мәдине Гайнулина, Камил Вәлиев һәм Луиза Султанова премияға лайықла деп табылдылар. Сәнғәт дүниесінде фидақар қызметләре үшін күпләргә үрнәк булырдай шын сәхнә кешеләре олар. Камил Вәлиев Россиянең ат казанган артисты, Татарстанның халық артисты. Аның җиңүләре моңарчада шакты иде. Бер-берсен кабатланмас дистәләгән образлары белән ул халық мәхәббәтен тиз яулады. Әмма Тантана премиясендә беренчелекне алу артист өчен көтелмәгән бүләк һәм тормышында мөһим вакыйга булган. Безнең өчен ул номинацияга бөтен театрлар республикада 15 театр алар һәммәсе дә үзләренең тәкъдимнәрен, кандидатураларын күрсәткәннәр. Шулар арасыннан жюри безне сайлап алды бит инде. Шулкадәр зур безнең өчен. Минем өчен генә түгел инде ул театр өчен зур бүләкте бүлем. Тантана ул инде безнең республиканың иң зур, иң почетлы, иң дәрәҗәле бүләкләренең берсе дип уйлыйм. Ул бүләккә лойык булу, үзенә бер горурлык булса, мин инде коллективым өчен шунда эшләгән, безнең бит жуан шушында, тормыш шушында, яшәеш шушында. Камил Вәлиевнең тормыш иптәше, Татарстанның халык артисты Луиза Султанова да Әлмәт театр тарихында якты эз калдырган, әле дә килешле ролләре белән халык күңелен яулаган зур актриса. Аңа да намус һәм дәрәҗә номинациясендә премия бирелде. Актриса талантлы гына түгел, ә күпләрнең тормышын бизәргә җитәрлек ягымлы энергетикалы хатын-кыз. Аның рольләрен сона бетереп булмый. Алар 100-дән артык. Бер ролемне гына аерып әйтә алмыйм ди ул. Ә менә беренче тапкыр уйнаган спектакле актрисаның күңеленә мәңгелеккә кирип калган. Һәр берсенә үзеңнең җагыңны куясың. Аның менә беренче мәртәбә беренче елда кергән бер ролем бар, зур туй дигән. Иң беренче роль. Аның бер җөмләсе бар. Кеше белән уйныйсың, яшьләр белән элек бит ниндидер гармон уйнап, бию җырлау бар иде бөтен клубларда. Менә шундай уен вакыты. Мен гармонда уйныйм, ролем шундай. Уйныйм-уйныйм да нәрсәдер әйтәләр дә, асыл сөяк зур булмый ул дип куя идем менә. Менә шул хамында истә. Тантана премиясенә быйыл Мәдинә Гайнулина да лайык дип табылды. Бистә фәрештәсе спектакліндәге Ми Цю ролі өчен ул икенче пландағы иң яхшы хатын-кыз номинациясендә жиңү яулады. Әлеге номинацияда 14 артист катнашкан. Безнең актрисага жиңү юлмаю, аның хактан да оста уйнауын дәлилли. Дөресен генә әйткәндә, монда бит инде күп кенә спектакльләрне карап килгән критиклар безнең иҗатыбызга шундый югары бәя биреп, безне мактап, шундый иң яхшы икенче пландагы иң яхшы хатын-кыз роленә мине номинацияга тәкъдим иттеләр. Көтелмәгән дисәң дә була, чөнки 14 кеше катнашты бу ярышта, 14 кеше иде бу номинациядә, һәм мин һич кенә дә уйламадым, шундый өлкән артисткалар да бар иде. Мин уйламаган да идем,
мен шығармын деп. Есімін ішіткеш шыннан да тілсіз қалдым, үнсіз қалдым. Міне шындай рахаттықлар кешіріп, әлбетте біздің мәдениет министрлығына да, өзіміздің жетекшілерімізге, Фарида Багизовнаға, Ильяс Гареевичке, өзіміздің худсовет ағзаларына да терең рахметімді жеткіресім келе. Мұнан тыш биылғы премияда Рамил Минханов һәм Илсур Хайридинов та қатнашқан болған, әмма олар премияны ала алмады. Әмма бір шыларға орын жоқ. Яқты образлары һәм тамашашы көңілін яулап, мәртебелі премияға ие болу үшін шоқты вақыт бар әле. Сәхнеге мәхәббәт, театрға сүю һәм артистларны иҗат итәргә канатландыручы тамашачыларына булсын. Әлмәт музыка көлиәте студентларының җырга моңга оста булулары, төрле чараларда актив катнашып барулары турында узган чыгарылышларда күрсәткән идек инде. Алар катнашында тагын бер матур бәйрәм кичәсендә булып кайттык без. Чыгарылыш курс студенты Илгизә Бакиева туган якны өйрәнү музеенда диплом эшен яклады. Крәшен халкының иң төп бәйрәме Петрау күренешен сәхнәләштерде. Ни өчен нәкъ менә бу бәйрәмне сайлап алган ул? Петрау ни өчен яшьләр бәйрәме санала? Яш режиссерның киләчәккә планнары нинди? Бу сорауларга җавапны сез киләсе сюжетта таба алырсыз. Музейда музыка проекты бездә инде берничә ел уңышлыгына тормышка ашырылып килә. 2012 елда Әлмәт музыка көлиәте һәм Туган якны өйрәнү музее Әлмәтләрне рухи яктан баюту, төбәк тарихы белән таныштыру өчен менә шундый күңелле проект булдырды. Һәр айның 2-нче сишәмбесендә музыка көлиәте студентлары музейда нинди дә булса чара оештыра. Бу атнада биредә Петрау көненә багышланган әдәби музыкаль композиция тәкъдим ителде. Шарага түбән мактаманың беренче мәктәп укучылары килгән иде. Алар крәшен татарларының милли йолалары, гореф-гадәтләре белән танышып кына калмады, ә шын күңелдән ял итеп, җырлы-моңлы дөньяга шунда. Кишәне оештыручы Илгизә Бакиева иде. Музыка көлиәтен быел тәмамлаячак кыз үзенең диплом эшенә Петрау бәйрәмен күтәреп чыккан. Крәшен татарлары тормышын сайлаган. Әлмәт музыка көлиәтендә укыйм. 4-нче курста укыйм. Отделение народного художественного творчества. Бу минем дипломный работам. Крәшеннәр халкы турында, Петрау бәйрәме турында күрсәтеп китәм. Мин инде үземдә бәләкәй чактан ук инде йөри идем Петрау бәйрәмнәренә, авылларын, крәшен авылларында үткәрелер иде Петрау бәйрәмен. Үзем бик яратып йөри идем. Хәзер дә генә йөрим әле бәйрәмнәргә, һәрберсендә калдырмыйча йөрим. Үземә бик ошый крәшен халкы традицияләре. Аларның җырлары, биюләре бик ошый. Илгизә чыгышы белән Сарман районыннан. Милләте буенча татар булса да, крәшеннәрнең гореф-гадәтләрен якын итүен яшерми. Кичкенәдән үк алар тарихы белән кызыксынып яшәгән кыз, ниһаять үзенең зур хыялын тормышка ашырган. Сәхнәгә ул крәшен татарлары бәйрәмен алып чыккан. Артистларны озак сайларга туры килгән. Режиссер ролен башкарган студент спектакльгә озак әзерләнүләрен дә яшерми. Әмма кайсы гына эшкә алынса да, җиренә җиткереп башкарага яраткан кыз авырлыклар алдында югалып калмаган. Артистлар безнең көлиәтнеке һәм политехнический техникумның артистлары. Аларны чакырдык. Үзебезнең көлиәттә үткәрдек репетицияларны, күп репетицияләр үтте. Аларга һәрбер әйберне аңлаттым үзем. Аларга бик авыр булды өйрәнергә, аларның җырларын, биюләрен, хәрәкәтләрен өйрәнергә бик авыр булды. Шуңа да карамасам без инде барысында чынга аштырдык, инде тырыштык. Петрау бәйрәме яки Петр һәм Павел көне крәшен татарлары һәм христиан диненә караган бөтен милләтләрнең зур бәйрәме ул. Петрау табигатьне олылау, аңа табыну, биргәннәренә шөкрәнә әйтү, матурлыкка, табигатьнең иркенлегенә мәдхия җырлау. Шулай ук халыкның алда торган олы һәм җаваплы эшләре, игеннәре урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәме дә. Петрау җыенда туган тумашалар җыелган, сорык суйганнар. Петрауда мохсы пешерелгән йола Элизаға дұрышымақ болған дейдер. Көкі Петрау күнімде дұрышымақ ашып, тұншыққан. Шыңнан сұр. Гейл сұғатта ашып күліп, ақыра башылаған. Петрау күнімде өлендер файдалы болса, анарысың яфрақлар файдалы болады.
Петра ол жиенің нәк қыл ортасына тұру келі. Бұ күнні тіріклік қам өсімліклер дүниясында өзгәріш шыры башлана. Нәк күн ортасында қышлар сойраудан тұқты. Бұ күнні жиеп кептірген қыр шешеклері барлық аурулардан файдалы дейлер. Сәхнәдә нәк мінә шул темада безелген еді. Табиғат берген сый нығматлар, шешек үленнер, сібіркі жиылар, ұшақ артында отырулар. Бар да тамашашына жылы жей кешіне алып келгендей болды. Бай бара базарга, искетунан сатарга, искетунан сатмасиде, хатан сарая сарга. Тамашашы ул күнөй, кирешин татарлары турында көп мәгълүмәт алып китте. Петрау иңелек яшьләрне кавыштыру көне дә саналган әле. Яшьләр төнне булында, кырда, урман аланында күңел ашып үткәргәннәр, төрле уеннар уйнаганнар. Бу кояш каравыллау дип аталган. Жер биюләр белән бергә төрле уен, ярыш бәйгеләр үткәрелгән. Иң кульминацион вакыты Петрау шибәре сайлау. Петрау ушагы да бәйрәмнең бер бизәге булып тора. Аны Петрау шибәре кабыза. Ә инде ушак янында кишке әйлән бәйлән уены соңрак башлана. Кишегә Сарман районыннан танылган Игенә халык җыр ансамбле дә килгән иде. Петрауны кичкенәдән бәйрәм итеп үскән картлар өчен яшьләргә үз белгәннәрен җиткереп калу, Петрау җырларын башкару, әлмәтләр белән аралаша алу зур сөенче. Үсеп килүче буынга халыклар тарихын, күрше тирәдәгеләрнең ничек яшәвен белеп калу бик мөһим диялар. Ансамбль солистлары кирешин татарлар тарихын сөйләде, матур бәйрәм мизгилләре белән уртаклашты. Петрау ул бит кирешин халкы олар торагымы булдырган. Бер авыл белән бер авыл арасында бик ерак булган. Хәзерге вакытта башына да йөреп тормаган. Егетләр белән кызлар бер авылдан ерак үйләнешкәннәр. Хәзер менә шушы мине нәселне үзгәртү өчен шушындый бәйрәмләр оештырганнар. Бу бәйрәмгә ерак авыллардан да килгәннәр. Менә килгәннәр, монда торышканнар, ул шәркеп барадыр, менә без инде аны яшь вакытта ул бик шәп була торган Петров бәйрәме. Менә башка авылда менә сабан туйлары ничек гөрләп тора, шулай 3 көн бара торган иде. Я 4-нче көнне тагын бер 2-нче авылга күчә торган иде. Менә шул төпле ел аның нәсел алыштыру өчен дә бер ул сәбәп булып торган. Яшьләрнең парлану бәйрәме була. Яшьләр кызлар. Менә шул төпле ел парлану бәйрәме, бөтен кеше кем-кемне ярата. Петрау бәйрәмен һәм кирешин татарлары ғырыф-ғадәтләрен карап утырган тамашачы ул көнне җылы кичәгә шат булды. Төрле халык тарихларын китаптан укып белгәнче, бер тапкыр сәхнәдән каравы кызыграк һәм ныграк истә кала бит. Шәт мондый файдалы театрлашкан композицияләр тагын күрсәтелер әле. Музейда музыка проекты кысаларында без янә талантлы студентларны күрә алырбыз. Аларның чыгышлары белән хызурланырбыз. Менә шундый вакыйгалар белән истә калды узган атна. Алда ниләр буласын безнең вакыт күрсәтер. Бездән аерылмагыз. Әдәбият, сәнгать, мәдәният дөньясы белән кызыксынып барыгыз. Сау булыгыз.